Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Апрельнең беренче җомгасында сезнең белән эфирда мин, Миңназыйм Сәфәров булырмын. Атнаның иң хәерле, иң матур көнендә күңелгә рәхәтлек өсти торган кешеләр белән аралашу бер безгә дә артык булмастыр. Ә бүгенге кунакларыбыз безгә күптән таныш. Туганнан бирле сәнгатебезгә хезмәт итүчеләр итүләре белән аерылып торган талантлы Маликовлар гаиләсе. Хәерле көн, э, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн. Вакыт табып иртәнге студиягә килү өчен аерым рәхмәт. Сорауны бик теге гади һәм баналь сораудан башлыйсым килә, э, Гүзәл ханым. 90 елларда Казан, рус телле Казанда, Казанда үскән ханым ике баласын ничек иттереп чеп-чи татар итеп үстерә алды икән? Әлбәттә, менә мин кечкенәдән үк үзем Казанда туып үссәм дә, мине әти белән әни, «Ә, кызым, менә өйдә татарча гына сөйләшәбез. Шул вакытта да, Шул вакытта. Өйдә татарча гына, ә урамга чыгасың икән, менә урам теле урысча, урысча урамда сөйләшәсез. Шул нәрсәне мин катгый рәвештә истә калдырып, әлбәттә, балаларымда да шул нәрсәне кабатларга тырыштым. Муса хәтта да, да дип әйтәдер кечкенә вакытта, улым, юк, алай түгел, әйе, әйе дип әйтергә кирәк дигәнне, аннары шул хәтле күңеленә сеңгән бу, кирәк җирдә дә кирәк, әйе, әнием, җанием дип шулай иттереп әйтәдер, кирәк булса да, булмаса да. Э, Гайсәне дә әлбәттә шулай. Алай дип әйтү бер э, гаиләдә бер әйбер. Ләкин э, балалар да каршылык тудырмады булсын. Чөнки балалар менә э, бүген дә вазгыять әллә ни үзгәрмәде. Э, минем дә оныкларым кайталар да урамдагы телне алып керергә маташалар өйгә дә. Безнең өйдә дә русча сөйләшү тыелган. Ләкин менә шундый каршылык булмады гаиләдә. Каршылык булмады, чөнки аны менә ничектер җайлап, балам менә үз телеңнән куркма, ялма, урамда да, детсадта да шулай дип өйрәткәч, балалар өйрәнә икән. Андый проблемалар килеп чыкмады. Проблемалар килеп чыкмады. Э, Гайсә дә үскәч, әй, тугач, шулай иттереп Гайсәне дә э, шулай өйрәтергә тырыштым, әлбәттә. Э, безнең телевидение архивында бер язма сакланган. Менә тамашачыларга да күрсәтеп китик әле шуны без бер өлешен. Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм дуслар! Минем исемем Муса Маликов. Миңа җиде яшь, мин балалар бакчасына йөрим. Быел консерватория каршындагы махсус мәктәпкә керәм, Рөстәм Абязов классына. Әссәламегаләйкүм ул безнең татар халкында исәнлек-саулык сорашу билгесе. Хәзер мин сезгә Резеда Ахиярова музыкасы, Госман Сәдә сүзләренә язылган Әссәламегаләйкүм дигән җырны җырлап күрсәтермен. Рәхим итеп тыңлагыз. Тантана кояш чыга, кояшны сәламли көн. Соңмы кояш сүнмәс учак. Әссәламегаләйкүм, әссәламегаләйкүм, әссәламегаләйкүм. Бу видеоны таныганнардыр тамашачыларыбыз, чөнки ул э, заманында безнең милли байрагыбыз шикелле иде. Э, Әссәламегаләйкем дип э, исәнләшми торган вакытлар, исәнмесез дип тә сөйләшми торган вакытлар әле ул, әйме? Һәм шул вакытта Мусаның менә шулай иттереп матур иттереп, үзебезнең телдә, телнең тәмен белеп, исәнләшеп һәм шул җырны сөйләү ул безнең халыкны ул вакытта берләштерүгә дә китергәндер дип уйлыйм. Рухын күтәрергә дә китергәндер дип уйлыйм. Чөнки шундый заман иде бу, әйме? Ләкин э, бер сорау туа менә бу. Ничек булды бу хәл дигән сүз. Чөнки э, яшерен батырын түгел, э, үзенең һөнәрен э, сайлауга ата-аналар күп очракта балаларына каршы киләләр. Үзебез чиләнгәндә җиткән дип кем булуына карамастан, укытучы булса да, артист булса да, үзенең һөнәренә якын китермәс өчен тырышалар балаларын. Бу очракта ничек булды сезнең? Безнең Оясында ни күргән булдым әллә? Мин үзем 5 яшемнән э, пианинолар алып биреп, миңа әти э, гомер буе сөйләде инде аны мәрхүм әти. Э, менә күтемә кияргә штаным да юк ие. Балама 5 яшендә мин пианино алдым. Аннары укытучылар китереп, мине, 5 яшьлек баланы инде өйрәтергә. Менә шуңа күрә мин дә үз балаларыма шул һөнәрне бирәсем килде. Әлбәттә, Муса белән каршылыклар булмады. Ул нидә, ә менә Гайсә әз генә сөйләп китсә була, нинди каршылыклар булганны. Гайсә, ничек, ничек кабул иттең әниеңнең сине шул ук артистлык эшенә тартып кертүенә? Мин инде әнием әниемне бик яратам. Алдан ук әйтеп куйдым дигән. Барыбыз да яратабыз аны. Нәрсә, якын нәрсә башта шулай инде. Әнием инде кечкенәдән үк э, музыкага тартты мине. Менә Муса абыема карап, э, җыр театрына йөргән идем инде мин шул 3 яшьлек балалар белән. Шул 3 яшьтән, ну мин әйтәдер идем, мин җырламыйм да, уйнамыйм да, биимим дә дип. Әмма дә ләкин әнием э, музыкага мине тартты. Бу э, э, сезнең икегезгә дә сорау име? Көчләп тагу түгел име балага? Баланың бит әле тагын үзенең шәхесе бар. Ул теләмим дип әйткән икән име? Ну, көчләп, көчләп булды инде. Көчләп, көчләп булса да, мин инде моны күп очракта газета, журналларга, телевидение, радиоларда әңгәмә булды инде бу турыда. Көчләп тә баланы ничек булса да кертеп җибәрергә тырышуым минем начар булмагандыр. Чөнки бөтен мин гел әйтә йөрим, әтиең җырчы, әниең җырчы, абыең җырчы. Улым, ә син нишләрсең соң безнең янда дип. Мин шофер булам дип әйтә йөри башта. Улым, безгә шофер гына кирәкми, безгә три в одном кирәк дип урысча әйтә йөрим. Шуңа күрә Көчләп итүнең дә файдасы булгандыр дип уйлыйм. Әйе, мин һич тә үкенмим. Менә инде хәзер җырлап, уйнап, биеп йөрибез инде. Теге ни өчен бардым икән, башка җир, башка һөнәрне сайлаган булсам әйбәтрәк булыр дигән уй килмәде башыңа, әйеме? Юк, миңа бик ошый артист булып йөрергә. Ашаталар, эчертәләр. Йөртәләр. Тагын бер кечкенә генә видео карап китик әле. Шул ук Мусаның кечкенә вакытында яздырган видеосы. Әйдәгез. Муса, әйтерсең дә, үзенең язмышын алдан күргән, име? Э, герман көен килә, э, җырлап, име? Җырлап, э, арбада бара, име? Әллә кайтам, әллә юк, димә. Кайтып йөрисең, Аллага шөкер, име? Ул яктан Германиягә китсәң дә, э, мин сагынасыңмы дип сорамыйм, Муса. Сагынуга таш гасырда яшәмибез. Юллар ачык, Аллага шөкер, әле ябылып ук бетмәде юллар, име? Кайтам дигән кешегә. Аннан соң син кайтып йөрисең, беләбез. Тамашачылар да күрәләр, име? Син иҗатың белән сөендерәсең безне. Э, концертларда катнашасың, э, әниеңнең юбилейларында катнашасың. Гомумән, сине без югалды дип әйтә алмыйбыз. Үзебезнең күз алдында син. Һәм алай гына да түгел. Син э, үзең киткән җирдә дә үзеңне күрсәтә алдың, талантыңны ача алдың. Чөнки кайбер кешеләр монда күренәләр дә, тегендә киткәннән соң гаип булалар, юкка чыгалар. Моның әлбәттә сере тирәндәдер, син беләсеңдер аның нәрсә икәнлеген, тырышлыктадыр, иҗатта, таланттадыр инде ул, әйме? Син үзеңне таптың, анда да э, шәхес буларак формалаштың. Минем соравым икенчерәк. Э, кеше әлбәттә үзенә яхшы җирне эзләргә тиеш һәрвакытта да. Үзенә кая яшәргә тиеш, кая иҗат итәргә тиеш. Шул яхшылыкка үзеңнең энеңне дә тартырга җыенмыйсыңмы? Җыенмадыңмы дөресрәге? Чөнки ул да бит синең туганың һәм ул да талантлы җегет. Ансы шулай, менә Гайсә энем минем янда ярты ел булып кайтты. Э, берничә ел элек э, килгән иде Франкфурт шәһәрендә э, белемнәрен арттырырга. Арттырырга, иә. Дөнья күрергә. Дөнья күрергә, иә, әлбәттә, мастер-классларга алып йөрдек без аны. Без аны дим инде, мин аны мастер-классларда катнашты. Э, бик матур гына иттереп э, концертлар телне өйрәнер телне өйрәнер өйрәнергә тырышты. Әлбәттә, һәр кешенең үз язмышы диләр бит инде. Аңа көчләп тагып булмый кешегә, әйме андый. Көчләп, көчләп тагып булмый мондый әйберләрне. Шуңа күрә мин инде хәзер менә Германиядә 23 елымны яшәп киләмен. Э, уңышлы яшәп киләмен, Алланың биргәненә мең шөкер, эшләрем бар, төрле коллективлар белән чыгыш ясыймын. профессорымның ассистенты булып торамын. Аңа ярдәм итәмен, студентлар белән эшлимен. Шуңа күрә менә менә шундыйрак хәлләр. Һәм сине тыңлаганнан соң, Муса, тагын бер сорау бирмичә кала алмыйм. Аны тамашачылар да ның башына да килгәндер ул бүген карап утыручылар. Өйдә татарча сөйләшү, өйдә татарчага өйрәнү бер нәрсә, әйме? Әйе. Ә менә Германиягә китеп 23 ел яшәгәннән соң, менә шундый чып-чи матур иттереп үзеңнең телеңнең бөтен нечкәлекләрен белеп сөйләшә алу икенче нәрсә. Менә соравым болайрак. Ничек саклаган дип түгел. Э, татар телен белү сиңа комаучаулык иттеме? Чөнки безнең бит инде э, татарларыбыз кызганычка каршы кеше буласың килсә рус телен белергә кирәк, кеше буласың килсә инглиз телен беләсең кирәк дип әйтәләр. Име татар теле инде ул теге кия үзебезнеке дип карыйлар, име? Анысы ярый. Менә шуңа күрә синең үзеңнең авызыңнан менә шул этапларны үткән кеше буларак сорыйсым килә. Әлбәттә, татар булуымнан мин беркайчан да ялып йөргәнем булмады. Чит илдә дә мин үземне э, татар буларак әйтеп йөримен. Ни концертларда да мин үзебезнең милли музыканы да уйнарга тырышамын. Әйтик, Нәҗип Җиһанов әсәрләрен, Сәйдәшевның әсәрләрен, Рөстәм Яхин кебек бөек зур композиторларыбызның әсәрләрен башкарамын. Әлбәттә, татарча белү миңа берничек тә комачауламый, чөнки бу минем туган телем. Туган телдән ялырга ярамый. Туган әниең шикеллеме? Туган әнием шикелле, әйе. Туган телдән, әлбәттә, китәргә ярамый, чөнки бу минем бу минем эчке дөньям. Мин иртә торам татар теле белән, кич белән ятамын. Фикерләвең дә татарча әйме? Фикерләвем дә, әлбәттә, татарчага тырышамын фикерләргә. Әлбәттә инде, менә безнең Германиядә татарлар оешмасы эшләп килә. Анда да мин чыгыш актив рәвештә чыгыш ясыймын. Бергә татарлар белән җыелганда, әлбәттә, гармуннарда уйнап, җырлашып шулай утырабыз. Э, әлбәттә, бу э, кешенең үзенең күңеленең нечкәлекләреннән тора торгандыр, күңеленең тәртибеннән тора торгандыр. Ләкин бөтен кеше дә алай түгел дип әйтмәкче булам. Бу теге синең э, фикереңнән чыгып кына әйтүем инде. Безнең бит теге бусагадан чыгып киткәннән соң ана телен оныту, бусагадан чыгып киткәннән соң булган гореф-гадәтләрне оныту ничектер нормаль хәл санала. Менә анда яшәүче татарлар да синең шикеллеме барсы да, әллә сез Айдар Гайнуллин белән аерым бер теге талант ияләре аерымрак торалармы дип әйтеп сорам. Беләсезме, әлбәттә, төрле, төрле хәлләр була инде ул, аны тормыш булгач. Кемдер татарчага күбрәк мөхиббән, мөхиббән китә бит инде, мөкиббән китә. Кем, кемдер, э, кемдер әзрәк, әмма ләкин мин инде шушы 18 яшемә хәтле татар мөхитендә яшәгәч, мин үземне татар малае буларак позиционировать итәм. Э, Гүзәл ханым, э, менә ике улыгыз да, Аллага шөкер, шәхесләр, милләткә хезмәт итә торган шәхесләр. Аның өчен генә дә сезгә зур рәхмәт дип әйтергә кирәктер. Ләкин бит әле сезнең шуның өстенә үзегезнең эшчәнлегегезне дәвам итәсез һәм алай гына да түгел, әниегезне, үзегезнең әниегезне 30 ел буе үзегез җитәкләгән хорда җырлаткансыз. Шу турыда да берничә сүз әйтсәгез иде, әниегез турында. Рухлары шат булсын. Әйе, әни ул инде теге яшьтән әти, хәтерлим мин, әти тальянда уйныйдыр, әни җырлыйдыр. Шуңа күрә без инде 10 ел Башкорт филармониясендә эшләп кайтканнан соң, мин ансамбль яңадан оештырдым да, әни, кил инде, башлап җибәрик инде ансамбльне, кеше санына кил дип. Кеше дә кирәк бит әле, Әйе, кеше дә кирәк бит әле, әни, дип башлаган идем. Шуннан соң ул рәхәтләнеп җырлап китте. 50 яшендә башлаган иде, 80-гә хәтле Җырлады, әйе. Э, шуңа күрә әйтәдер, кызым, җаным, менә җырларга барганда рәхәтләнеп, дулкынланып барам. Э, менә җырлыйсы бар әле дип, матур күлмәкләр киенеп, э, бер җирем дә авыртмый. Ничек шулай була икән ул җыр шул хәтле дәва бирә миңа дип. Менә әле шуңа өстәп Мусаны да 8 мартларда Финляндиядә 80 еллыгы булды Татарстан э, татар оешмасының оешмасының 80 еллыгы. Менә шул язмаларын җибәргәч, минем ана буларак та, музыкант буларак та күзләремнән яшьләр чыкты. Шул хәтле э, әйтерсең лә теге Муса концерты дип әйтерсең шул концертта Ярты концерттан да Муса аккордеонда да уйный, саксофонда да уйный, фортепианода да уйный, җырлый да, сөйли дә. Менә ул бит инде күзгә теге феноменаль күренеш, чыннан да. Феноменаль күренеш. Әни, әни өчен бигрәк тә. Безнең татарда мондый әйтем бар. Улы дан алса, әнисе яшәрер дигән, әйме? Менә сезнең Гүзәл ханым ничек яшәрә ул, кайчан килеп яшәрә икән дигән сорауга, сорау бирүчеләргә җавап булды инде монысы, әйме? Аның бер улы гына түгел. Икесе дә яшәртә. Ике улы да, ике улы да яшәртә аны. Шулай булгач, ничек яшәрмисең инде? Шуңа күрә нәрсә дибез инде? Оясында ни күрсә, очканында шул булыр ди беренчедән, әйме? Икенчедән, чыннан да нәрсә эшләсәң, шул кайта диләр безнең халыкта. Нинди күңелеңдә нинди ният булса, шул әйләнеп кайта диләр. Шулай. Шуңа да нәрсә дибез инде? Менә ике ягыгызда ике фәрештә шикелле, аларның исемнәре дә фәрештә исемнәре, әйме? Һәрвакытта сезне саклап, яклап, әнием дип, телебезне саклап, гореф-гадәтләребезне саклап яшәргә насыйп булсын. Ләкин әле менә бүген монда утырганда тамашачыларыбыз да күргәннәрдер, уен кораллары бар икән, димәк, ул уен коралында нәрсә булса уйланырга тиеш, әйме? Алар нәрсә тамашачылар сездән җыр көтәләр. Бүгенге тапшыруыбызны җыр белән тәмамласак, миңа калса, бик уңышлы булыр дип уйлыйм. Мине күрмичә йөрисең, мин син дип янам. Сиңа булган мәхәббәтем сүрелми һаман. Көннәрендә сине уйлыйм, уйлыйм төнендә. Китмәс өчен кердеңмени минем күңелгә? Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Синең хакта уйлап кына туа яңа таң. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Тизрәк бергә булыйк инде, түзми бит йөрәк. Беркемгә дә бирмәм сине, тагын ни кирәк? Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Нәрсә көтәсең инде син, кемне көтәсең? Тизләтәсең килмимени бәхет иртәсен? Уңга карап, сулга карап бәхет эзлисең. Эзләгәнең бәлки миндер, ә син күрмисең. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Мин бит сине, мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Хыялымда сине көндә үземә каратам. Гаилә дөньяда кешене иң бәхетле итүче гаҗәеп көчле институт ул. Барыбызга да бүгенге кунакларыбыз Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Маликова һәм аның ике талантлы улы Муса белән Гайсә кебек телем, денем һәм илем дип яшәргә насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Hey!